Тинчурин театрда 10 күн бойына ашық һавада спектакльләр күрсәтә. Татар театры тарихында бу беренче мәртәбә дип әйтсәк тә буладыр. Беренче коймак түйреле булмады. Артистлар да, тамашачылар да сәхнәне сагынган. Тамашаны безнең иҗат төркеме карап кайтты. Һичшиксез тарихта калучы бу чараның матур мизгелләрен сезгә дә тәкъдим итәбез. Татарстан театрлары инде март айында ук эшләрен туктатырга мәҗбүр иде. Әмма соңгы көннәрдә республикада мәдәни тормыш җанлана башлады кебек. Бүген Тинчурин театрда тамашачыларга бүләк әзерләгән. Ишек алдында ачык һавада спектакль куела. Тамашачыларның температурасын үлчиләр, билдекләр, перчаткалар өләшәләр, урыннар шахмат тәртибендә урнаштырылган, аралары 1 метр ярымнан да ким түгел. Роспотребнадзор таләпләре үтәлгән. Дөрес, тамашачылар әлегә 50 кеше генә рөхсәт ителә. Мен келдім, Мәскәүдән махсус келдім, потому что анда иштім по телевизору, ашық һавада була, бір қайшан булган юк дөньяда. Ә сез Тинчурин театры беренче. Шул кадәр театрны яратабыз. Сагынганнар театрны, тамашачылар да, артистлар да 4 айга сузылырга мәҗбүр булган яллар да инде күптән ялыктырган. Яңа сезонга кешеләр җыеп килдек. Ләкин менә бу 4 ай пандемия вакытында өйдә тору, ул бик озак сузылды. Ул миңа менә мәсәлән, минем өчен 4 ай ул 4 ел кебек бик озак тоелды. Тоткынлыкта торган шикелле тойдым инде мин үзем өчен. Һәм инде онлайн рәвештә без эшләп тамашачы белән бергә булсак та, ул берничектә сәхнәгә чыгып уйнауны алыштыра алмый. Соңгысын 16 мартта ялгышмасам уйнаган идек, сагындырылган, репетициялар сагындырылган. Инде күп булмаса да менә бүген ачык һавада халык киләчәк, дулкынландыра әзрәк. Ләкин куаныч, Аллага шөкер. Яңа сезон башланганын да көтүп тормаска булалар. Ачык сәхнә дигән проект уйлап табалар да тормышка ашыралар. Беренчеләрдән булып ачык һавада спектакль куярга булалар. Без, Аллага шөкер, бүтән театрыбыз белән әзерләндек бу көнгә. Бүтәнебез елмаеп, дәртләнеп йөрибез. Артистлар шугатлы сагынган сәхнәне. Гәрчә безнең инде бер атналап репетициялар да бара шушы залда. Ачык сәхнә дип әйтик инде. Монда килгән кешеләр дә, урамнан узып баручылар да башларын тыгып карыйлар. Нәрсә эшлисез монда, нәрсә була монда дип менә беренче 3 спектаклебезгә инде билетлар да юк. Тамашачылар белән очрашу күңелле булса да, мондый форматның үзенчәлекле яклары күп. Һәм аны әлбәттә беренчеләрдән булып режиссер тоя. Бу пандемия безнең өчен ниндидер яңа юнәлешләр ачырга мәҗбүр итте. Минусларын әйткәндә инде әлбәттә безгә артистларга микрофон белән эшләргә туры киләчәк. Чөнки монда тавыш уйный һәм машиналар да йөри. Бүгенге спектакль Актау Кара Тәүбә Туфан Миннуллинның әсәре, ул бит инде яшьләр әсәре, яшьләр турында ачык һавада уйналу минемчә бу иң зур плюсы. Чөнки бу ниндидер яңаша атмосфера тутырырга булыша. Һәм монда декорациялары да юк. Без инде ниндидер минималь рәвештә генә сәхнәне тупландырырга тырыштык. Әмма минемчә менә бу ачык сәхнә безнең өчен иң яхшы декорация булыр дип уйлыйм. Тинчуринлар театрның кайчандыр күчмә театр булуын искә ала. Сәхнә янына артистлар автобуста килде. Спектакль кызыклы гына импровизациядан башланып китте. Ачык сәхнәне Туфан Миннуллинның Ак Тәүбә, Кара Тәүбә безнең көннәр әсәре буенча куелган спектакльдән башларга булганнар. Алдагы көннәрдә тамашачыларга Һәй Вахитның Туй алдыннан моңсу комедиясын, Исламия Мәхмүтованың Син минем бер генә мелодрамасын, Шамил Фәрхетдиновның Алтын көз комедиясын, Һәй Вахитның Кияүләр музыкаль комедиясын